1552 елда милләтемнең жаны, тәне, җире, барлык байлыклары тартып алынды. Инде 2013 елда халыкның дошманнары татар милләте кирип җылына торган соңгы пишмагын татар иҗтимагый үзәгенең кичкенә бинасын бездән тартып алырга әйтәләр. Татар милләтенең Россиягә түләгән акчаларын, әгәр дә без контрибуцияга салсак, рус милләтенең һәм Россиянең безгә бирерлек миллиардлар долларлар җитмәс иде. Без бу бинаны бер вакытта бирмибез. Бер кайчан да чыкмаячакбыз. Безнең Татарстан җире Татарстан, татар җире, татарның сөте татар сөте, татарның икмәге татар икмәге. Һәм татарда элеккедән килгән мәкаль татар түрә булса чабатасын түргә дигән сүзне инкар итеп, бездә татарда түрәләр дә юк, тегеләр дә юк, булар да бер-бердәм татар милләте бар дип, без бу бинаны бирмәс өчен көрәшкә чыгабыз. Һәм бу бина татар милләтенең ичке җылысы булып мәңгелеккә калачак, һәм Татарстан киләчәктә мөстәкыйль дәүләт, милли дәүләт булачак, Алла бирсә.